Куркынычсыз һәм уңайлы яңа мәктәп автобусларының төп өстенлекләре шунда. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов районнар вәкилләренә яңа автобус ачкычларын тапшырды. 70 автобус республиканың барлык районнарына диярлек җибәрелде. Федераль бюджеттан барлыгы 120 автобус сатып алынган. Моңа 300 миллион сум акча тотылган. Транспорт, видео күзәтү һәм ГЛОНАСС спутник навигациясе системасы белән җиһазландырылган. Добрый день, уважаемые коллеги. Как было уже сказано, качество образования в сельской местности, обеспечение транспортной безопасности, подвоз детей – это одна из основных задач органов государственной и муниципальной власти. Bugün bizden 28 munisipal rayon biremlik hem Kozan şehri ala bu avtobuslarını. Bu elbette bir zor şartlık. Bilgenin işe hemen alganda bu yılda 120 avtobus bulaşak Respublika'ya. Barlığı 295 milyon sum karalgan. Bu federal büdjet hesabına şene. Alın avtobuslar hemen alganda Respublika her vakit bu avtobuslar yanartıp tıra, özgertip tıra, yana marşrutlar açılıp tıra, çünkü yollar bir kirek.